Мәккәдә Госман бине Әмир ибне Гамр кушаматы Әбу Кухафа һәм Сәлмә бинт Сахр кушаматы Уммел Хәйр гаиләсендә ир бала дөньяга килә. Моңа кадәр туган бер балалары үлә бару сәбәпле, алар бу баланың исән-сау тууын телиләр һәм түземсезлек белән көтәләр. Бу Фил сүрәсендә әйтелгән вакыйгалардан соң ике-өч ел вакыт узгач була. Бала тугач, фил вакыйгалары да әле хәтердән чыкмау сәбәпле, Кәгъбатулланы олылыклап, аңа Габделкәгъба дип исем кушалар. Бу балага тарихта Әбу Бәкер кушаматы белән танылу, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең иң якын сәхабәсе булу һәм аның белән бергә кешеләрне ислам диненә өндәү насыйп була. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу алда әйтеп кителгәнчә Мәккә шәһәрендә туа һәм ул Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнән ике яшькә яшьрәк була. Ул яшь вакытыннан ук үзенең әдәбе, әхлагы белән башкалардан аерылып тора. Әмма Мәккәдә ул үрнәк ала торган Әмин кушаматы белән мәккәлеләр арасында танылган һәм шулай ук үзенең әдәбе, әхлагы белән ихтирамга лаек булган тагын бер кеше була, ул сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәсәлләм. Алар бер-берсен яхшы беләләр һәм һәрвакыт бергә булалар. Мөэминнәрнең анасы Ум Сәләмә аларны, алар игезәкләр кебек иде, дип искә ала. Аларның холык һәм әхлаклары берсенеке берсенекенә охшаган була. Әбу Бәкер Мөхәммәдкә шулкадәр ияләшә, хәтта нинди генә сәфәрдә булса да, Мәккәгә кайткач, беренче эш иттереп, Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәсәлләмне үзенең дусты белән очраша торган була. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу җаһилият чорында ук Корәйшләрнең затлы, абруйлы нәселләреннән булу өстенә, аларның җитәкчеләреннән дә санала торган була. Ул Корәйшләрдә Бәни Тайм кабиләсенең вәкиле була. Аңа Корәйшләрнең бер-берсенә карата булган зыяннарын түләүне тикшереп, күзәтеп тору вазифасы йөкләтелә. Әгәр ул үтереш яисә бурыч булу сәбәпле зыянны үз өстенә алса, Корәешләр аңа ышана һәм ярдәм итә торган булалар, алар мондый ярдәмне башка кешегә күрсәтми торган булалар. Аның башкалардан аерып тора торган берничә үзенчәлеге була. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу гарәпләрнең шәҗәрәләрен һәм тарихларын иң яхшы белүче. Ул сәүдә белән шөгыльләнүчеләрнең иң осталарыннан була, аның мөлкәте 40 мең дирхам белән бәяләнә. Ул исламда гына түгел, җаһилияттә дә үзенең юмартлыгы белән аерылып тора. Ә исламны кабул иткәч, ул бөтен байлыгын ислам динен таратуга тота. Аның күркәм холкы һәм күп санлы яхшы сыйфатлары булу сәбәпле, аны халык ярата. Шулай да, шулай ук халыкның мәхәббәтен яулауга аның белеме, гадел сәүдә итүе һәм яхшы әңгәмәш, әңгәмәдәш булуы да ярдәм итә. Ул Эфиопиягә һиҗрәт кылырга уйлагач, Әл-Каръә кабиләсе башлыгы Ибн әл-Дуганны аннан кая җыендың, әй Әбу Бәкер дип сорый. Ул, мин кабиләдәшләрем, мине кабиләдәшләрем кудылар һәм мин Раббыма гыйбадәт кылып, дөнья буйлап сәфәр кылырга ниятләдем дип җавап бирә. Шунда Ибн әл-Дуганны әйтә, әй Әбу Бәкер, чынлыкта синең кебек кеше китәргә дә, куылырга да тиеш түгел. Син, чөнки син мохтаҗларга ярдәм итәсең, туганлык җепләрен саклыйсың, зәгыйфьләргә мәшәкать авырлыкларында ярдәм итәсең. Кешеләргә кунакчыллык күрсәтәсең һәм аларга язмыш кыенлыкларында ярдәм итәсең. Шуңа күрә мин сине үземнең яклавыма алам, дип әйтә. Без Ибн әл-Дуганнаның сүзләрендә Хәдичә радыяллаһу анһаның пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмне сыйфатлаган сүзләрен күрәбез, әлбәттә, бу очраклы түгел. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу җаһилият чорында да хәмер эчмәгән. Ни сәбәпле хәмер эчмәдең дигән сорауга ул, Минем мин үземнең намусымны һәм ирлегемне сакладым. Чөнки хәмер эчүче үзенең намусын һәм ирлеген югалта, дип җавап биргән. Бу сүзләр пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә ишетелгән һәм ул Әбу Бәкер дөрес әйтте дигән. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу бер вакытта да потларга сәҗдә кылмаган. Бу хакта ул сәхабәләр янында түбәндәгеләрне әйтә: Мин бер вакытта да потларга сәҗдә кылмадым. Бер вакыт балигатькә ирешергә якын вакытта Әбу Кухафа Минем кулымнан тотты һәм потлар тора торган бүлмәгә алып керде һәм әйтте, Болар синең иң бөек иләһләрең, диде һәм мине шунда калдырып чыгып китте. Шуннан соң мин бер потка килдем һәм әйттем, Минем ашыйсым килә, мине ризыкландыр, дип. Җавап булмады. Аннары мин, чынлыкта мин ялангач, мине киендер, дидем. Тагын җавап булмады. Шунда мин аңа зур таш аттым һәм ул йөзтүбән килеп төште. Әбу Бәкер радыяллаһу сәүдә эшләре белән Шамда булганда төш күрә. Төшендә ай кисәкләргә бүлгәләнә, Мәккәгә төшә һәм Мәккәнең һәр өенә керә. Шуннан соң ай тагын тулы рәвешенә кайта, аннары Әбу Бәкернең өенә керә һәм шунда кала. Ул төшен монах Бахирәгә сөйли. Бахирә аңардан кайдан, нинди кабиләдән һәм ни белән шөгыльләнүе турында сораша һәм әйтә, Әгәр Аллаһ теләсә, бу төш чынга ашачак. Сезнең халыктан пигамбәр киләчәк. Ә син ул исән вакытта аның иң якын ярдәмчесе һәм вафатыннан соң аның хәлифәсе булачаксың. Бахирәнең сүзләренә Әбу Бәкер радиаллаһу анһу бик шатлана. Пигамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә пигамбәрлек иңгән вакытта Әбу Бәкер радиаллаһу анһу Йәмәндә сәүдә эшләре белән йөри торган була. Ул сәфәреннән кайта һәм Мәккәнең күренекле кешеләреннән бер төркем кешенең бик дулкынланган кыяфәттә нәрсә турындадыр сөйләшкәннәрен күрә. Ул алар янына бара һәм берәр нәрсә булдымы әллә дип сорый. Алар Әбу Талибның ятиме үзен пигамбәр дип атады. Әгәр син булмасаң, без аның белән нәрсә эшләргә кирәклеген белер идек. Хәзер үзең бу мәсьәләне чиш инде, диделәр. Әбу Бәкер радиаллаһу анһу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына барды һәм аннан: "Әй Мөхәммәд, син кабилә гадәтләрен ташладыңмы? Син ата-баба диненнән ваз кичтеңме?" дип сорады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа: "Әйе, чынлыкта мин Аллаһның илчесе һәм пәйгамбәре. Мине тиңдәше булмаган Аллаһ җибәрде. Аннан башка һичкемгә гыйбадәт кылма, Һәм һәрвакыт аңа гына буйсын, диде. Әбү Бәкер радыяллаһу анһу бер сүзсез шунда ук аңа буйсына. Ул пәйгамбәр галәйһиссәламгә һәрвакыт тугрылыклы булырга, ярдәм итәргә һәм аны якларга ант итә. Һәм гомере буе шушы вәгъдәсенә хыянәт итми. Ул ирекле кешеләрдән беренче ислам динен кабул итүче була. Бәкер яшь дөя дигәнне аңлата. Әбу Бәкер яшь дөянең атасы дигән сүз. Ул шушы исем белән тарихка кереп кала. Әмма алда әйтеп кителгәнчә, атасы, анасы аңа Габделкагъба дип исем кушалар. Исем ислам динен кабул иткәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның исемен Габдуллага алыштыра. Аның беренче кушаматы Әл-Атик, ягъни азат ителгән. Бервакыт пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа Аллаһ сине уттан азат итте дип әйтеп, аны Аллаһ Тәгаләнең уттан азат итү белән шатландыра. Шушы көннән башлап аны Әл-Атик, ягъни азат ителгән дип йөри башлыйлар. Икенче кушаматы Сиддик, ягъни һәрвакыт кемгәдер тугрылыклы, ышанучан дигәнне аңлата. Аны Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам шулай дип атый. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәламәнең Мигъраҗ вакыйгасы ул вакыттагы аз санлы мөселман өммәтенә зур сынау була. Хәтта кайберәүләр диннәреннән чыгалар. Алар Әбу Бәкер әс-Сиддыйк янына киләләр һәм аңа, Бармыйсыңмы үзеңнең дустың янына, ул үзен төнлә белән Иерусалим шәһәрендә булдым дип раслый, дип әйтәләр. Әбу Бәкер алардан, Ул шулай дип әйттеме? дип сорый. Алар аңа, Әйе, дип җавап бирәләр. Шунда аларга Әбу Бәкер, Әгәр ул шулай дип әйткән икән, димәк, бу дөрес, дип әйтә. Алар гаҗәпләнеп, Син аңа, аңарга ышанасыңмы? Син аның төнлә Иерусалимга китеп таң атканчы кайтып җитүе алуына ышанасыңмы? дип сорыйлар. Ул аларга, Әгәр дә ул моннан да гаҗәебрәк хәлләр турында әйтсә дә, мин аңарга ышанам, ди, ышаныр идем. Чынлыкта мин иртән һәм кичтән күкләрдән ул ала торган хәбәрләргә ышанам, дип җавап бирә. Шуның өчен Әбү Бәкерне Әс-Сиддыйк дип атый башлыйлар. Әбү Бәкер Әс-Сиддыйкның кушаматларыннан берсе Әл-Атка. Бу исем дә Коръәндә зикер ителә, Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә сәюҗәннәбүһәл әтка Аллаһыдан куркып гөнаһтан сакланучы тәкъва кеше ул уттан ерак булыр. Әл-Атка сүзе Аллаһыдан куркып гөнаһтан сакланучы тәкъва кеше дигәнне аңлата. Әбу Бәкер радыяллаһу анһуны тагын бер кушаматы белән атап йөри торган булалар. Ул Әл-Әвваһ. Бу кушамат аңа тәкъва һәм тыйнак булган өчен бирелә. Аның йөрәгендә тәкъвалык Аллаһ Тәгаләгә тирән хөрмәт белән сугарылган була. Ибраһим ән-Нәхәй әйтә, Әбү Бәкер радыяллаһу анһуны мәрхәмәтлелеге һәм йомшаклыгы өчен шулай атадылар, ди. Әбү Бәкер радыяллаһу анһу ислам динен кабул иткәч, үзенең бөтен көчен, сәләтен, тырышлыгын ислам дине таратуга куя. Ул диндә шулкадәр ихлас була, дине өчен, Аллаһ ризалыгы өчен, ризалыгына ирешү өчен хәтта үзен дә кызганмый. Бервакыт Әбү Бәкер радыяллаһу анһу кешеләрне беренче тапкыр ачык рәвештә ислам диненә чакыра башлый. Болай да мөселманнарны күрә алмаган Мәккә мәҗүсиләре Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә, Әбү Бәкер радыяллаһу анһу һәм башка мөселманнарга ташланалар һәм аларны бик каты кыйныйлар. Аңа кардәш булган Бәну Тайм кабиләсе кешеләре тәнендә яшәү билгесе булмаган Әбү Бәкер радыяллаһу анһуны өенә алып кайталар һәм кире ярсыган хәлдә Әл-Хәрам мәчетенә китәләр. Алар, әгәр Әбү Бәкер үлсә, аны кыйнаган Гутба бин Рабиганы һичшиксез үтерәбез дип ант итәләр. Үлем хәлендә булган Әбү Бәкер радыяллаһу анһу аңына килә һәм аның беренче сүзләре Аллаһның Рәсүленең хәлләре ничек була? Үзенең хәле турында кызыксынмый, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең хәле турында кызыксына. Бу үзенең пәйгамбәренә булган бирелүнең никадәр ихлас булуын күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзе дә Әбу Бәкер радыяллаһу анһуны башка сәхабәләрдән өстен күрә. Хәтта алардан аңа карата авыр сүз дә әйтүне тыя торган була. Бервакыт Әбу Бәкер радыяллаһу анһу белән Гомәр радыяллаһу анһу бәхәскә керәләр һәм бу бәхәснең, бу эшнең дөрес түгеллеген аңлап, Әбу Бәкер радыяллаһу анһу Гомәр радыяллаһу анһудан гафу үтенә, Гомәр радыяллаһу анһу гафу итми һәм шуннан ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бара һәм хәлне сөйләп бирә. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сине Аллаһ Тәгалә гафу кылсын, әй Әбу Бәкер дип әйтә. Ул бу сүзләрне өч тапкыр кабатлый. Һәм шушы вакытта Гомәр радыяллаһу анһу да аңлап ала үзенең хатасын һәм Әбу Бәкер радыяллаһу анһуның өенә китә. Ул аны өендә тапмый һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килә. Аны күргәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөзе шулкадәр үзгәрә, хәтта күзләре кызарып чыга. Шушы хәлне күреп, Әбу Бәкер радыяллаһу анһу аның өчен курка, тезләнә һәм ялвара, Әй Аллаһның илчесе, ул мин дөрес түгел идем, ул мин дөрес түгел идем, ди. Һәм шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Чынлыкта Аллаһ мине сезгә җибәрде, һәм сез мине ялганчы дидегез. Ә Әбу Бәкер син дөрес сөйлисең диде. Ул мине тынычландырды. Үзенең байлыгы белән һәрвакыт ярдәм итте һәм үзе һәрвакыт минем белән бергә булды. Бәлкем, сез минем дустымны тынычлыкта калдырырсыз. Бәлкем, сез минем дустымны тынычлыкта калдырырсыз. Карагыз, 50 яшьтән узган Әбу Бәкр радыяллаһу анһу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм яны каршында аны ачуландырмас өчен тезләнеп елый. Сабый балаларча бер катлылык, нинди көчле бирелүчәнлек һәм ышанчанлык бу иманның никадәр дәрәҗәдә көчле булуын күрсәтә. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу ислам динен пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән кабул итеп ала. Ул аңарга ислам гыйбадәт, хезмәт, дингә чакыру һәм көрәш икәнлеген һәм үзенең тормышын, байлыгын Раббысына сарыф иткәнгә чаклы кешенең иманы камил булмаячагын өйрәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул инне салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин ла шарика лаху ва бидалика умирту ва ана әүвәлул муслимин. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, әйт, укыган намазларым һәм бугазлаган корбаннарым фәкать Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләнәләр. Вә тере булуым һәм үлмәклегем бөтен галәмнәрне тәрбия кылучы Аллаһ Тәгалә эшедер. Аллаһның һич тиңдәше юк, вә мин һич кемне, һич нәрсәне аңа тиңдәш кылмаска, Фәкать Аллаһка гына халис кол булырга аның тарафыннан боерылдым һәм мин мөселманнарның әүвәлемен. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу дингә чакыруда зур тырышлык куя һәм бу тырышлыкның нәтиҗәсе буларак аның кабилдәшләреннән иң яхшылары ислам динен кабул итәләр. Алар Әз-Зубайр бин Әл-Гаввам, Госман бин Гаффан, Тальха бин Габдулла, Сәгыйд бин Әби Ваккас, Әби Габида бин Әл-Җәррах, Габдрахман бин Гауф һәм башкалар. Дин күтәрелгән саен Мәккә мөшрикләре тарафыннан дингә каршылыклар да арта. Алар хәтта аларны кыйныйлар, үтерәләр, ничек кенә булса да диннәрен ташлатырга тырышалар. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу җәзага тартылган мөселман колларын сатып ала һәм азат итә. Ул аларның хәтта көчлеме, көчсезме, зәгыйфьме икәнлекләренә дә карап тормый торган була. Бервакыт аңа атасы әйтә, Әй, улым, мин күрәм, син зәгыйфь колларны азат итәсең. Әгәр син болай эшлисең икән, үзеңне яклардай таза ирләрне азат ит, ди. Аңа җавап итеп Әбу Бәкер радыяллаһу анһу әйтә, Әй, әтием, мин эшләрне Аллаһ ризалыгы өчен эшлим, дип. Аның үзенә шәхси файда китермәгән бу эш белән шөгыльләнүе, ягъни ислам динен кабул иткән зәгыйфь колларны сатып алып алуы һәм азат итүе мәккәлеләрне бик гаҗәпләндерә. Аллаһ Тәгалә Әбу Бәкер радыяллаһу анһу турында түбәндәге аятларны иңдерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәәмма ман агта ваттака ва саддака бил хусна фәсануяссируһу лил юсра". Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, әмма бер кеше Аллаһ күрсәткән урыннарга садакалар бирсә һәм Аллаһдан куркып гөнаһлардан сакланса, һәм Аллаһның берлеген, исламның хаклыгын вә Коръәннең һәм пәйгамбәрнең хаклыгын тасдыйк кылса, аңа җиңеллек вә рәхәтлек урыны булган җәннәткә алып керүче гамәлләрне муяссәр кылырбыз. Бәлше Мәккә мөшрикләре үтерергә кабул кылгач, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм үзенең иң якын, иң ышанычлы, иң тугрылыклы дусты булган Әбу Бәкер радыяллаһу анһу Мәдинәгә һиҗрәт кылганда үзе белән ала. Алар тау куышында утырганда, Мәккә мөшрикләре алар өстендә булалар. Әбу Бәкер Радыяллаһу анһу бу вакыйганы искә төшереп әйтә, Мин пәйгамбәр галәйһиссәламгә әйттем, Әгәр аларның берсе аяк астына караса, безне күрәчәк бит, дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Әй Әбу Бәкер, өченчесе Аллаһ булган икәү турында син ничек уйлыйсың, дип. Бу вакыйга турында Коръәннән аять иңә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм исән вакытта Әбу Бәкр радыяллаһу анһу һәрвакыт аның белән бергә була. Аңа малы һәм киңәшләре белән ярдәм итә. Аның өчен хәтта үзенең җанын да кызганмый. Хәтта беренче карашка мөселманнарга зыян булып күренгән Хөдәйбия килешүен төзегәндә дә Гомәр радыяллаһу анһу кебек олуг сәхабәләр каршы килүгә карамастан, ул Расулулла галәйһиссәламне яклап чыга. Ә вакыт бу килешүнең чынлыкта иң зур җиңү булуын күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәламнең вафаты бөтен кешеләрне тетрәндерә. Гали радыяллаһу анһу беркая да чыкмыйча Фатыйманың өендә утыра. Госман радыяллаһу анһу бер сүз эндәшмәс була. Гомәр радыяллаһу анһу чүт акылыннан язмый, ул кешеләргә мөрәҗәгать итеп кабатлый башлый. Чынлыкта Аллаһының илчесе саллаллаһу галәйһи вәссәлам үлмәде. Бәлки үзенең халкын 40 көнгә калдырып киткән һәм яңадан әйләнеп кайткан Муса галәйһиссәлам кебек Раббысы янына китте. Ә бит Муса галәйһиссәламне дә үлде дигәннәр иде. Аллаһ белән ант итәм. Аллаһның илчесе саллаллаһу галәйһиссәлам кайтачак һәм аны үлде диючеләрнең кулларын, аякларын кисәчәк дип. Шул вакытта атка атланып өеннән Әбу Бәкр радыяллаһу анһу килеп җитте. Ул атыннан төште һәм Расулланың өенә керде, аның йөзен ачып үпте һәм елады. Аннары Аллаһ сине ике үлемнән татытмас. Ә синең тәкъдиреңә язылган үлем инде сиңа иреште, дип әйтте. Һәм кешеләр янына чыгып, түбәндәге сүзләр белән мөрәҗәгать итте. Кем Мөхәммәдкә табынса, белсен, Мөхәммәд үлде. Ә кем исә Аллаһка табынса, исенә төшерсен, чынлыкта Аллаһ тере, ул үлми. Аллаһ Тәгалә әйтте: Вә мә Мухаммадун илля расулун кад халат мин каблихи русул. Әфә иммәтә әү кутилән каләбтум галә әкъкабикум вә мә янкалиб галә гакибәйһи фәлән ядурраллаһа шәйъә вә сәйәҗзиллаһу шакирин. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтте, Мөхәммәд һичкем түгел, мәгәр Аллаһның хак рәсүледер. Әлбәттә, аңардан әүвәл күп рәсүлләр килеп киттеләр. Әгәр Мөхәммәд галәйһиссәлам үлсә яки үтерелсә, сез сәхабәләр хак динне ташлап әүвәлге батыл динегезгә кайтырсызмы? Бер мөэмин ислам динен ташлап әүвәлге батыл диненә кайтса, Аллаһыга зарар кыла алмас. Мәгәр үзенә зарар кылыр, һәлак булыр. Ислам динендә булган өчен шөкер итеп, Аллаһ юлында сугыш кылучыга Аллаһ бик тиз җәннәт нигъмәтләре белән хакын түләр. Кешеләр бу сүзләрдән тыела алмыйча үксеп еладылар. Гомәр радиаллаһу анһу әйтте, Аллаһ белән ант итәм. Әбу Бәкер бу аятны укыганда аякларым тотмас булды, мин җиргә егылдым һәм Аллаһның илчесе саллаллаһу галәйһи ва сәлламнең чынлап та үлгәнлеген мин шунда гына аңладым дип. Әбу Бәкер радиаллаһу анһу пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлламнең вафатыннан соң да аның сүзләреннән чыкмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәллам Сирия белән чиктәш булган гарәп кабиләләренә каршы гаскәр туплап, Ул гаскәрнең башлыгы итеп Усама бин ибн Зәйдне билгеләгән була. Максатын тормышка ашыра алмыйча вафат була. Аның вафатыннан соң Әбу Бәкр радыяллаһу анһу бу гаскәрне яңадан сугышка хәзерли. Гарәп кабиләләренең пигам э, э, гарәп кабиләләренең күпләп диннән чыгулары сәбәпле Күп сәхабәләр моңа каршы булалар. Әбу Бәкер радыяллаһу анһу бу гаскәрне җибәрүдән туктатуын сорап, аңа мөрәҗәгать иттеләр. Ул аларга, Мине ерткыч хайваннар ботарлап ташласалар да, мин бу гаскәрне җибәрәчәкмен, дип җавап бирә. Һәм алар һич югында Усама бин Зәйдне олырак яшьтә булган берәү белән алыштыруны сорап, Гомәр радыяллаһу анһуны аның янына кертәләр. Ә ул исә Гомәр радыяллаһу анһуның сакалына ябыша һәм, Шушындый улны синең анаң тапмаган булса иде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмә үзе куйган кешене син миннән алырга кушасың, дип әйтә. Шушы юаш Әбу Бәкер радыяллаһу анһу шундый усал Гомәр радыяллаһу анһуның сакалыннан ябышып Дине өчен дигәндә ул ни ди батырга әйләнә. Әбу Бәкр радыяллаһу анһуны хәлифә итеп сайлагач, исламда булмаган һәм исламнан чыккан бөтен гарәп ярым утравы халкы әле дә гомер булмады, мондый юаш кешене без һичшиксез җиңәчәкбез дип шатлана. Ә ул юаш кеше 2 ел эчендә Бөтен гарәп ярымутравын гына буйсындырып калмый, бәлки ул чорның иң көчле дәүләтләре булган Фарсы һәм Византия дәүләтләрен җиңеп Ирак һәм Шам җирләрен буйсындыра. Ә иң әһәмиятлесе әйтеп кителгән бу җирләрдә ислам дине урнаша. Сөекле пәйгамбәребездән соң Мөселман өммәтен җитәкләүче, дәрәҗәсе ягыннан пәйгамбәрләрдән генә калыша торган кешеләрнең иң бөеге, пәйгамбәребез вафатыннан соң кешеләр ислам диненнән читләшә башлаганда, ислам динен, Ислам дәүләтен саклап калучы иң авыр, кайгылы вакытларда мөселманнарның таянычы, юанычы булган, Пәйгамбәребез тарафыннан бер мәҗлестә җәннәт белән сөендерелгән ун сәхабәнең берсе һәм беренчесе ул Әбу Бәкр радиаллаһу анһу. Аның турында нинди генә яхшы сүзләр әйтсәң дә, аны нинди генә яхшы сыйфатлар белән сыйфатласаң да, артык булмыйдыр. Аның турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чынлыкта минем өчен үзе һәм малы белән кешеләрнең иң нык тырышканы ул Әбу Бәкер. Әгәр дә миңа кешеләр арасыннан иң якын дустын сайларга туры килсә, мин әлбәттә Әбу Бәкерне сайлар идем. Әмма исламдагы туганлык яхшырак. Миннән соң бу мәчеттә Әбу Бәкер ишегеннән башка һәр ишекне дә ябыгыз. Гомәр радиаллаһу анһу әйтә, Ләү узина иману Әби Бәкрин би имани әһлил арды ләрәшәхә бихим. Гомәр радиаллаһу анһу әйтә, әгәр дә үлчәүнең бер тәлинкәсенә бөтен кешеләрнең иманнарын куйсаң, ә икенче тәлинкәсенә Әбу Бәкрнең иманын куйсаң, Әбу Бәкрнең тәлинкәсе авыррак килер иде. Гомәр ибн әл-Хаттаб радиаллаһу анһу риваять кылып әйтә, Әбу Бәкр, Бәкрин, сәйидуна вә хайруна вә ахаббуна иля Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вәссәләмә. Гомәр радиаллаһу анһу әйтә, Әбу Бәкр безнең хуҗабыз, безнең яхшырагыбыз һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәләм өчен сөеклерәгебез. Бөтен кешегә дә тиешле бәя бирә торган кыямәт көне бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәләм аңа әйткән сүзләр шушы бәя була торгандыр. Әмма иннәкә әүвәлү мән ядхулул җәннәте мин уммәти. Чынлыкта син, Әбу Бәкер, минем сәхабәләремнән беренче җәннәткә керүче булырсың. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газим вә нәфәгана вә иякум бил аяти вә зикрил хаким. Инна һуәс самигул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибут дуга.